Иң элек өмә ясап тал агачларын, куакларны кискәннәр. Аннан авыр техникалар җир эшләрен башкарган. Татлы су юлына вак таш түшәгәннәр. Төзүчеләр эскорма урнаштырган авылдагы 2 чишмә дә үзара салым программасы хисабына яңартыла. Бу максатларга 400 мең сум акча тотканнар. Ә менә монсы авылның Әрәмә чишмәсе. Цилиндрланган бурадан эшләнгән эскормасы кунак өен хәтерләтә. Аны эшләү 170 мең сумга төшкән. Төзелештән соң авыл тагын да ямьләнеп китте ди Урта Кирмәдә яшәүче Фәния Мөхлисова. Чишмә инде ул безнең авылыбызның көзгесе бит. Аны инде беренче тишеткә калдырып булмый. Иң беренче чиратта безнең чишмәләр каралырга тиеш авыл җирлегендә. Авылда яшибез бит инде гомер буе чишмә суы эчеп үскән балалар барыбыз тагын. Шәһәрдә яшәп, бер уч чишмә суын эчсәң иде дип гомер буе авылын сакнып яшәүчеләр бар. Ә авыл халкы бу яктан бик бәхетле. Саф сулы чишмәләр кул сузымында гына. Урта Кирмән авылы чишмәләре зак еллар авыл халкын сөендереп торсын иде.